Чираттагы кытлау хатыбыз Зур Чирклей авылына аша. Бүген үзләренең менә инде 16 ел нык дус хисләре белән бәйләнгән якын кешеләрен, дусларын, Ягудина Мәрьям Равил кызын якын кешеләре, күршеләре, дуслары Мәрьям, Халисә һәм Әлфия кытлылар. Аллага шөкер, менә инде озак еллар иңне иңгә куеп, шын дуслар, күршеләр булып яшәп киләбез без. Күршенең дә, дусның да сиңа карата хакы бар диләр. Без моны ачык аңлыйбыз һәм үз тормышыбызда синдәй гүзәл кешеләр булуына куанып, шатланып кына гомер итәбез. Син булдыклы хуҗабикә. Бар эш тә хәлеңнән килә. Кулларыңнан гөлләр коела. Бик күп нәрсәгә синнән өйрәнеп була билгеле. Без үзебезнең шундый дустыбыз бар булуына бик сөенеп һәм горурланып яшибез. Бер вакытта да кешеләрне ярдәмсез, үтенечләрне җавапсыз калдырмаучы якыныбыз. Синең шаянлыгыңа һәм шаялыгыңа һәр чак сокланалар. Һәм шул яктылыгың, җылылыгың, саулыгың һич кайчан сүрелмәсен. Күңелеңдәге изгелегең бер кайчан түгелмәсен дип телибез. Алга табада, шатлыкта, куанычта, бәхеттә, Наилең белән тигезлектә, балаларыгыз Усман, Үмәр һәм Исламның игелегендә яшәргә язсын сиңа. Мең яшәгез. 18 еллык мәхәббәтегез алтын тойга кадәр җитсен. Ә безнең дуслык мөнәсәбәтләре аннан да узып китсен. Раббым гаиләгезгә иминлек, тынычлык, эшегездә уңышлар, үзегезгә саулык бирсен. Гаиләгезне бар бәла-кайгылар, шир-сырхаулар читләтеп узсын. Дуслыкны бит сатып алып булмый. Бурычка да аны бирмиләр. Яшәү рәхәт, безнең дустыбыз бар. Дус булмаган, аны белмиләр. Безгә карыйм да мин тик шатланам, күрәм. Без бит шундый бәхетле. Киләчәк зур шатлыкларда үтсен, уңыш булсын тауларга хәтле. Безнең теләк тыныч булсын гомер, мәхәббәттә үтсен һәрбер көн. Һәр дуасы көнне шатлык белән, көтеп торсын айлы тыныч төн. Сәламәтлек ташламасын бердә. Ансыз яшәү түгел ул. Дусларым, сез якын кешеләрем, сезнең белән яшәү күңел ул. Кадерле Мәрьям Равиловна, бар якыннарыгызның да изге теләкләрен алар сайлаган җир дәвам итәр. Бәхетле булыгыз, дусларыгыз белән озын-озак аралашып яшәгез. Булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигәле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар диеп дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Сипкәндәй сихерле нурын агыла да агыламын, җил көндереп күңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар диеп дәшәргә насыйплар итсен Ходай.
Өзінің генә халық жырлый белә, шулай янып йөрәкләрне биләп ала якты хыяллар. Булсак та кайларда гына күрешергә җай табыла, бергә калыйк аерылмыйк дуслар, туганнар. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип